Hayırlı gün. İnşallah isen sağlar elbis. Менә һәммәбезгә дә мәгълүм инде, коронавирус хәзер безне яңаша яшәргә өйрәтә башлады. Ел әйләнәсенең бер фасылын югалттык. Без инде көздән туп-туры язга сикереп чыктык. Бактым исә кышның бөтенләй кирәге юк икән, юк та инде ул. Аннан соң менә дигән 1 апрель дигән бер шаян көнебезне югалттык. Ул көтеп алына торган көн иде. Чөнки шушы 1 апрель көнне без bir-birimizni үртәп, шаяртып, рәхәт таба торган идек. Чөнки беләсез, кемнедер көлдерү өчен кемнәндер көләргә кирәк. Ләкин быелгы 1 апрельдә беркемнән дә көләсе килми. Ләкин мин бер нәрсәне хәзер иманым камил, безнең бу инде бик күп карантиннарны кичте, бик күп авыруларны җиңдек. Һәм шөкер, коронавирусын да җиңәрбез дип ышанам. Ләкин тагын берәйберне менә шушы вирусны җиңгәннән соң җир шарында җинаятьчелек кимергә тиеш. Чөнки айлар буе домашний арестта яткан кеше ничек инде хәзер шушы тоткынга эләгүдән сакланмаска тиеш ди. Сакланачак, йозак астына эләгүдән сакланачак. Аннан соң тагын берәр бар. Шушы вирусларны җиңгәннән соң безнең Казан утлары журналына яңадан-яңа әсәрләр агыла башлаячак. Яңа романнар, яңа повестьлар киләчәк. Ни өченме? Ни өчен дигәндә, язучыларыбыз томаланып язып ята. Чөнки апрель аенда Казан утлары журналына язылулар башлана. Монысы инде һәммәбезгә дә мәгълүм. Ләкин быелгы подписка чорында безнең бер яңалык керә. Хат ташучыларны без хәзер социалистик ярышка чакырабыз. Әйдәгез, катнашыгыз журналны яздыруда. Һәм шушы кем үзенең күбрәк абунәчеләрен оештырала, шул почтальоннарга багышлап, Казан утлары журналларының авторлары аларга багышлап шигырьләр, хикәяләр язачак. Һәм аларны без журналыбызда бастырып та чыгарачакбыз. Монысы инде чын кыйммәтле вәгъдә. Шулай итеп без журналда инде беренче җиңүчеләребезне көтеп калабыз. Мактау тактасы сезне көтә, хөрмәтле хат ташучылар һәм хөрмәтле абунәчеләр. Яңа 2нче ярты еллыгыбыз вируссыз булачак.